Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli Müslüman hem Müslüman kardeşlerim. Үзебезнең дин дәресләребезне шушы мүбәрәк булган изге Шәввал аенда гыйлем түгәрәкләребезне иншааллах дәвам итәбез. Һәм бүген без сезнең белән шираттагы бер хадисне өйрәнеп китербез. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп киткән: "Бунияль исламу галя хамсин." Динебез ислам 5 нигездә төзелгән ди. Беренчесе әш-шәһадәту билла, ягъни Аллаһ субханаһу ва таалагә ышанып, аның берлегенә, барлыгына иман китерү. Хөрмәтле туганнарым, хөрмәтле кардәшләрем, без сезнең белән әлхәмдүлилләһ барыбыз да таныйбыз, Аллаһ Таала безне барлыкка китерүче зат дип. Без таныйбыз, Аллаһ Таала безне нигъмәтләндерүче, ягъни барлык тарафтан үзенең киң рәхмәтләре белән, ризыклары белән инде әлхәмдүлилләһи шөкер безне сыйлап ризыкландырып тора. Һәм иң мөһиме без шулай ук аңларга тиешбез. Вакыты килеп җиткәч, безнең тәнебездән җаныбыз чыгачак. Аллаһның рәхмәте белән. Һәм шушы җаныбыз чыккач, кайчан безне мәйит иттереп инде каберлеккә кәфенләп салгач, Раббыбыз Аллаһ Тааланың рәхмәт ниъмәте белән без бер вакыт кыямәт көндә кире торып басачакбыз. Менә шушыңа без иман китергә тиешбез. Бу бик мөһим һәм динебез исламның нигезләренең берсе булып тора. Икенчесе, Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам әйтә, ул ди намаз кылу. Ягъни инде Аллаһ Таала тарафыннан безгә мөселманнарга 5 намаз уку фарыз кылынган. Һич шиксез муллалар инде һәм мустабикәләр бик еш сөйлиләр намаз укырга дип. Җәмәгать бу бит тиккә генә сөйләнгән сүз түгел. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә үзе дистәләгән мәртәбә изге китабында әйтә: намазыгызны укыгыз ди. Намазыгызны торгызыгыз ди. Намаз сезнең өчен котылу ди. Һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд алейхиссалату вассалам икенче хадисендә әйтә: җәннәтнең ачкычы намаз булып торыр ди. Шуңа дагы безнең өстебездә, хөрмәтле туганнарым, әкренләп кенә бер намазны, аннары икенчесен, аннары өченчесен, аннары дүртенчесен, аннары бишенчесен, бөтенесен камил 5 рәвештә, 5 намазлы рәвештә без үзебезнең гомеребезне булдырырга тиешбез. Бу бик мөһим булып тора. Чөнки ас-салату нур, намаз ул нур булып тора. Безне туры һидаят, тәүфыйк юлы белән алып бара торган Аллаһ Тааланың бүләге, гыйбадәт булып тора. Өченчесе, ватасумур Рамадан дигән Пәйгамбәр алейхиссалам, ягъни Рамазан аенда роза тоту. Без инде роза гамәл гыйбадәте белән сезнең күбебез таныш. Кемдер инде розаны тулайым ай дәврендә тота, кемдер инде 9-шар, кемдер 6-шар, кемдер 3-шәр көн, кемдер 1-шәр көн тотып карый. Шулай бит, әлхәмдүлилләһи шөкер. Ләкин җәмәгать, әкренләп кенә без үзебезнең инде тормышыбызны Рамазан аенда тулайым рәвештә уздырырга тиешбез. Ашамлык эчемлектән генә тыелып түгел, иң мөһиме үзебезнең күңелләребезне тыярга өйрәнергә тиешбез. Чөнки Рамазан гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә ул җандыру дип атала. Һәм нәрсәне җандыру? Үзебезнең йөрәктә, күңелебездә булган начар хисләребезне, төрле тәкәбберлек кебек ширләребезне Раббыбыз Аллаһ Таала шушы Рамазан аенда жуып җибәрә. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Дүртенчесе инде ул Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам әйткән закат түләү ди. Динебезнең дүртенче нигезе ул без мөселман кешесе кайчан инде үзенең байлыгыннан, мал-мөлкәтеннән мискиннәргә 40тан бер өлешен чыгара. Ләкин бөтен мөселман да закатны түләргә тиеш түгел, хөрмәтле туганнарым. Закатны түли ала бай кешеләр. Һәм ул байлык дигәндә ул 82 грамм алтыннан күбрәк булган байлыклы кеше. Ә ул 82 грамм грамм алтын ул ким дигәндә бер 160-170 мең сум тора бүгенге акча белән. Шуңа дагы әгәр синең 170-180 мең, 160 мең акчаң ята икән, һәм синең ел дәврендә тотмыйсы икән, яки шушы акчадан да тагы да күбрәк ята икән, лишний булып тотылмый икән, ул вакытта син елны бер мәртәбә шушы акчадан 40ка аны бүлеп бер өлешен мискиннәргә, ятимнәргә чыгарга тиешсең. Һәм Аллаһ синнән шушы биргән закатын аша синең күңелеңне паклый. Чөнки закатның икенче исеме ул паклану. Күңелне паклау, малны паклау, иншааллаһ. Һәм инде нигезебез 5нче диндә булып тора, ул да булсын хаҗ кылу, хөрмәтле туганнарым. Хаҗ ул Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам әйтә, мөселман кеше гомерендә ким дигәндә бер булса да булдырга тиеш аны
Ким дигәндә дә бер шулай бит. Нигә? Чөнки ул безнең Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тарафында зур бурыч булып тора. Ман истата'a илейһи сабила дип Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, кемнең көче хәле булса юлга чыгарга, кемнең мал-мөлкәте булса шушы юлны түләргә, һәм инде кемнең мал-мөлкәте булса үзенең газиз хатыннарына, балаларына, әти-әниләренә калдырырга, ул вакытта хаҗга чыгып, хаҗны үтәп кайтсын ди. Һәм әлхәмдүлиллаһи шөкер, хөрмәтле туганнарым, менә шушы 5 нигез динебез исламның инде терәге булып тора. Һәм инде шушы 5 нигезне мөселман кешесе гомере дәврендә булдырырга тиеш. Ничек без бәләкәй булганда сезнең белән җәмәгать инде 20нче размер аяк киемне киябез һәм соңрак инде 25, 30, 40нчы размерны, кайбер абзыйларда инде күргән бар 45нче размер туфлиләрдә кияләр. Шулай бит, аяк үскән кебек, кеше үскән кебек, безнең инде дини үсеш тә булырга тиеш. Әкренләп кенә бер намазны укый башласак, әкренләп кенә 3 көн роза тота башласак, әкренләп кенә садакасын бирә башласак, без сезнең белән елдан ел үсәргә тиешбез. Бер намаз урынына 2 намаз укырга тиешбез, 3 көн ураза урынына 6 көн уразасын тотырга тиешбез, әкренләп кенә садака биргәч, көч хәл булып закат бирергә тиешбез, һәм дә инде вакыты килеп җиткәч, иншааллаһ, без сезнең белән инде әлхәмдүлиллаһ Аллаһның иң мөкаддәс изге урыны Мәккәгә барып, Аллаһ каршында инде Кәгъбәтулла каршында Аллаһ Тәгаләгә инде үзебезнең хаҗ гамәл гыйбадәтебезне үткәреп башкарырга тиешбез инде. Аллаһ разый булсын шушы гамәл гыйбадәтләрен башкаручылардан. Кем әле беренче адымнарда гына бар, Аллаһ Тәгалә аларга ярдәмнәрен бирсен һәм иншааллаһ инде барчаларыбызны Аллаһ Тәгалә ярлыкап, үзенең изге иҗмахлары белән шатландырса иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле туганнарым.